الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлык галәмнәрнең хуҗасы булган, киң рәхмәте илә безне тәрбияләп торган, хата ва кимчелекләребезне гафу итеп, безне туры хидаят юлыннан алып барган Аллаһ Раббул Иззага ихлас күңелләребездән чыккан хәмд саналарыбыз, мактауларыбыз, улуглауларыбыз ирешә күрсә иде. Бөек илаһыбыз ике җумга арасында кылынган гыйбадат гамәлләребезне кабуллардан кылса иде. Барча галәмләргә рәхмәт итеп җибәрелгән, галәмләрнең нуры булган бөек шафагатьчебез, сөйклебез, хабиббез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сахабаларына сәламнарыбыз ва салават шәрифләребез ирешә күрсә иде. Хөрмәтле газиз мөмин мусламанлар, сезгә дә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Изге җомга көнебез мубарак булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббул Изза үзенең калам шәрифендә Ал-Ағраф сүрәсендә шулай буйра ки: «Валиллахил асмаул хусна фад'уһу биһа». Аллаһда иң матур һәм иң шәрәфле мәгънәләрне белдергән күркәм исемнәр. Аңа шулар белән ялварыгыз. Аллаһы Раббыбызга шиксез хәмд сәнәләр булсын. Аның күркәм, бөек исемнәрен укып, ятлап, алар илә дуа кылып, Җәнабул Хак Аллаһ Раббыбызга якынаябыз, аның ризалыгына омтылабыз. Бүгенге җомга вагызыбыз Аллаһ Раббыбызның күркәм исемнәренең берсе Аль-Фаттах исеме турында булачак. Шушы күркәм исеменең мәгънәләрен аңлатырга тырышырбыз. Аль-Фаттах ачучы, ачып җибәрүче, җиңү бирүче дигәнне аңлата. Сәбә сүрәсенең 26 аятында галәмнәрнең хуҗасы буйра: «Кул яҗмәу бәйнәнә Раббуна сумма яфтаху бәйнәнә бил-хакки ва хувал фаттахул алим». Расулым әйт, кыямәт көнендә Раббыбыз арабызны берләштерәчәк, шуннан соң бернинди золымга дучар итмичә, арабызда хак белән хөкем бирәчәк. Ул бит игелек һәм бәрәкәт капкаларын ачучы, һәр нәрсәне белүче. Ягъни авыр хәлдә калган бәндә, әгәр дә бөтен күңеле белән Аллаһыга ялварса, аңарда ярдәм эзләсә, тақвалык күрсәтсә, һич шиксез Раббыбыз аңа авырлыкны җиңеллек белән, кайгыны шатлык белән ва тынычсызлыкны тынычлык, сәкинәт белән алыштырачак. Авыр хәленнән чыгыш юлларын ачачак. Үзенең рәхмәт, игелек, бәрәкәт капкаларын аның алдында ачып куячак, душманнары өстеннән җиңү бирәчәк. Ат-Талак сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз булай дип әйтә: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا.
وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. Кім Аллах'дан қорқса, ол аңа бір шығыш жолы насип ите, һәм күтмәгән ягыннан аны ризыкландыра. Кім Аллаһыга тәвәккәл кыла, аңа ул Аллаһ Тәгалә җитә. Һич шиксез, Аллаһы һәр нәрсә өчен бер үлчәм куйган. Ибн Аббас радиллаһу анһу бу аятны аңлатып шулай дигән. Ягъни Аллаһы шул кешене ике дөнья кайгысыннан имин кылыр ва ике дөнья бәхетенә ирештерер. Шулай ук Аллаһы үзенең бәндә кулларына хидаят, мәгъфират, мөхәббәт капкаларын ачучы. Ул үзенең шексез рәхмәте илә кулларын хидаят нуры белән нурландыра. Аларның калып күңелләрен, капкаларын ачып, шунда мәгърифәт ва мөхәббәт урнаштыра. Һәрбер кулына хәерлек, бәрәкәт тели. Әгәр кулы тыелган эшен, кәсәбен Аллаһ ризалыгы өчен калдырса, ул аңарга башка хәләл кәсәп юлларын, бәрәкәт ишекләрен ачачак. Һәм шулай ук Аллаһ Раббул Изза ушбу исеме шарифы хөкемдар, хөкем итүче мәгънәсендә китерелә. Ал-Аграф сүрәсендә галәмнәрнең хуҗасы буйра: Раббуна фтах бәйнана ва бәйна каумина бил хакки ва анта хойрул фатихин. Я Раббыбыз, безнең белән каумыбыз арасында хак һәм гаделлек белән хөкем бир. Син бит хөкем бирүчеләрнең иң яхшысы. Бөек галим имам Катада ушбу аятны без ва каумыбыз арасында гадел һәм хөкем ит дип аңлата. Аль-Фаттах ул куллары арасында гаделлек ва хаклык белән хөкем итәчәк зат. Аллаһ Раббыбыз үзенең кулларына тузан бертеге хәтле дә zulmлык кылмый. Ан-Ниса сүрәсенең 40-нчы аятында булай диелә: Инналлаха ла язлиму мисқала зарра ва ин таку хасанатан юдаифха ва ю'ти мин ладунху аджран азима. Һич шиксез, Аллаһы бер зарра авырлыгы кадәр дә зулм итмәс. Әгәр ул гамәл яхшы бер нәрсә икән, ул аны савап ягыннан артырыр һәм үз хузурыннан бик зур әҗир бирер. Һәм Раббыбыз Ат-Тин сүрәсендә шулай сорау бирә: Алейсаллаху би ахкамил хакимин. Хөкем бирүчеләрнең иң дөрес хөкем биргәне Аллаһы түгелме? Әлбәттә, безнең җавабыбыз бер. Һич шиксез, хөкем бирүчеләрнең иң гаделе ва иң дөрес хөкем бирүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля. Имам Ас-Сануси хәзрәтләре ушбу исеме шариф турында Аллаһның гаять гүзәл исеме Аль-Фаттах, авыр, сынаулы, фитнәле вакытларда дөнья ва ахират өчен изгелекләр кылырга, хәерле гамәлләр башкарырга җиңеллек бирүче дигәнне аңлата дип яза. Газиз дин кардәшләрем, чыннан да тарихыбызга һәм бүгенге көнгә баксак, без сынау заманасында яшәп киләбез. 1945 елның 9 майында безнең бабаларыбыз бөтен җир шарына Аль-Фатх, ягъни җиңү ва тынычлык китерделәр. Әйтеп киткәнчә, Аллаһ Раббул Изза ул Аль-Фаттах, җиңү бирүче. Бүген без дә кулларыбызны күтәреп, изгелекләр башкарып, Раббыбызга ялварыйк. Аль-Фаттах сүрәсендә Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: Инна фатахна лака фатхан мубина. Һич шиксез, без сиңа ап-ачык җиңү насип иттек. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббул Изза шул Аль-Бакара сүрәсендә булай дип
әйтә: «Я Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламның Ухудта һәм Хандакта кыенлык чиккән сахабалар, әллә сез үзегездән алда килеп киткәннәргә төшкәннәр, авырлыклар сезгә дә килми торып, җәннәткә керербез дип уйлыйсызмы? Аларга факирлык, ярлылык кебек, мухтаҗлык һәм авыру, курку кебек кайгы хәсрәтләр кагылды. Алар төрле бәләләр аркасында тирән тетрәнүләр кичерделәр. Ахыр чиктә ул заманыннан иң сабыр һәм шидан кешесе булган пәйгамбәр һәм аның белән иман китерүчеләр дә Аллаһы Тәгаләнең ярдәме соңланмасын дип, Аллаһның ярдәме кайчан килерсең дияләр иде. Менә шул вакыт дугаларны кабул итеп, Аллаһы Тәгалә тарафыннан аларга белегез, һич шик юк, Аллаһның ярдәме бик якын дип әйтелде. Әлеге аят хөрмәтенә газиз ватаныбызга хәерле җиңү насип кылсын. Ил көннәребезгә тынычлык ва иминлек насип итсен. Бөек илаһыбыз, бердән бер Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәала барчабызга да бәхет, шатлык, ике дөнья хәсәнәтенә ирешүләрен насип кылсын иде. Амин. Мөхтәрәм җәмәгать, Аль-Фаттах — одно из имен Всевышнего Аллаха Раббуль Изза, который означает «открывающий». Истину, пути к изобилию, как в бренной жизни, так и вечной. Открывает неожиданные возможности, открывает пути к примирению и так далее. И в Коране об этом сказано. Всевышний говорит и учит нас этому, этой дуа: «Господи, открой и разреши проблему недопонимания между нами и нашим народом, рассуди нас по справедливости. Ты лучший из открывающих, никто лучше тебя этого не сделает». То есть Всевышний Аллах Раббуль Изза, открывающий врата удела и Божьей милости. В Коране об этом говорится. А вот если бы жители тех поселений и им подобные уверовали и стали набожны, то сторонились греховного, преступного и совершая в меру сил и возможностей обязательное, тогда раскрыли бы мы, говорит Всевышний Аллах Раббуль Изза, им многочисленные врата благодати с небес и из земли. Также Аллах Раббуль Изза, открывающий врата испытаний и трудностей, мудрое преодоление которых поднимает человека на новые уровни, однако высказывающих недовольство в сути и на словах, игнорирующих, пренебрегающих, может Аллах Раббуль Изза наказать и лишить имеющегося. Ведь Всевышний Аллах Раббуль Изза постоянно отправляет человеку послания, например, через людей, через обстоятельства, их сложность и непредсказуемость. Либо человек считывает это Божье послание, пробуждается, осознает и мудро действует, либо продолжает пребывать в глубокой беспечности. И также одно из значений имени Всевышнего Аль-Фаттах: он открывает рассудительность в людских спорах, помогает в разрешении их мирным путем. В Коране говорится: скажи, придет время, и Господь соберет нас, а затем справедливо откроет, то есть рассудит, кто же оказался прав. Он все рано или поздно открывает, раскрывает, выносит итоговые решения и обо всем знает, и поэтому не ошибается. Все мы в какой-то момент жизни оказываемся перед закрытыми дверями. То, чего мы так сильно хотим, может оказаться недосягаемым, как бы мы ни старались. На деле знать, что Аллах Аль-Фаттах, значит убежденно осознавать, что Он может открыть запертые на все замки и абсолютно недоступные на данный момент. Но, мухтарам джамагат, помните, что порой мы стучимся не в те двери, а иногда пусть даже и в те, однако стучимся лишь в мыслях,
а не конкретными делами и усилиями. Он же, Господь миров, Аль-Фаттах, Аль-Алим, открывающий и всезнающий, то есть открывает те двери, которые лучше всего для нас. Усердствуйте в достижении своих целей, но усердие должно быть без фанатизма, с упованием на Аллаха Раббуль Изза, в полном смысле, Мухтарам Джамагат. Вот это значение Аль-Фаттах открывает история пророка Юсуфа, алейхиссалям, из которой мы знаем, что иногда открывающаяся возможность поначалу выглядит как закрытая дверь. Когда Юсуф, алейхиссалям, был спасен из колодца, в который его бросили братья, он был продан в рабство. Поставьте себя на его место. Это определенно не покажется изобильной возможностью, открывающейся перед вами. Кажется, что Аллах Раббуль Изза закрывает дверь перед Юсуфом, алейхиссалям. Ведь его маленького мальчика отрывают от семьи, и он сталкивается все с большими трудностями. Продан в рабство, посажен в тюрьму на долгие годы за преступление, которого не совершал. Но на самом деле смертельная опасность и колодец – первый шаг к Божьему открытию. Колодец для пророка Юсуфа был открытием, потому что пусть даже через десятилетия, но он все же воссоединился со своей семьей при лучших обстоятельствах. Он министр Великой империи и приближенный к первому лицу государства. Он стал великой личностью с непоколебимым авторитетом. Не было бы закрытых дверей, не было бы и великой личности, достигшей с Божьего благословения и ставшей на деле сильным, мудрым и готовым к новому лидерам. ألا إن أحسن الكلام وأبلع نظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.